Бүген сөйләнәсе мәчет тарихы бик үзгә. Беренчедән, гыйбадәтханә махсус мәчет төзелеше өчен дип васыят итеп калдырылган акчага төзелгән. Икенчедән, ул 18нче гасырдан 20нче гасырның 30нчы елларына кадәр Казанның иң кайнап торган урыннарының берсендә урнашкан. Бәлки нинди мәчет турында сүз барганын чамалагансыздыр да. Бүген Печән базары мәчете тарихын ачыкларбыз. Хәер, бу мәчетнең башка исемнәре дә бар. Юныс мәчете, 7нче Җәмигъ мәчете, ә иң киң таралганы Нурулла мәчете. Печән базары мәчете төзелгәнче, бу урынга бәйле бик күп вакыйгалар узган. Иң элек мондагы тирә-юнь халык хәтерендә Хан болыны дип истә калган. Казанны Иван IV яулап алганнан соң татарлар шәһәрдән читкәрәк китеп, Кабан күле буена Кыраиш бистәсенә урнаша башлыйлар. Ә бистәнең үзәк урамы хәзерге Печән базары мәчете янындагы зираттан башланып, Кабан күле яры буйлап Пләтән авылына кадәр сузылган булган. Хәзерге вакытта мәчет торган урынның каршысындагы мәйданны халыкта күфер пишмагы дип йөрткәннәр. Сәүдәгәрләр сату эшен өстен күреп, намаз укыр өчен читтәрәк торучы мәчеткә йөрмәгәннәр, сатып алучыларын югалтудан курыкканнар. Әлбәттә, бу хәлгә иманлы кешеләрнең эше пошкан. Габдулла Тукай да үзенең Печән базары Яһүд яңа кисек баш поэмасында бу урын турында: «Бер заман бардым Печән базарына, шунда мин таптым азык язарыма. Иртә берлән кайнамакта бу базар, кайда баксаң, анда тулган сәүдәгәр. Кайсысы сатмактадыр, кайсы ала, берсе алдый, шунда берсе алдана», дип язган ул. 1815 елның январ айында беренче гильдия сәүдәгәренең тол хатыны Габидә Кытаеваның Печән базары янында таш мәчет төзү хакында прошениесына Казанның губерния идарәсе рөхсәт бирә. Әмма Казан архиепископы Амвросий һәм башка христиан руханиләре бу рөхсәткә каршы чыга. Моны алар төзеләчәк мәчетнең азан тавышы якында урнашкан чиркәүгә хәтле барып җитеп, гыйбадәт кылырга, комачауларга мөмкин дип дәлиллиләр. Губерния идарәсе христиан руханиләренең фикеренә колак сала һәм шул ук елның май аенда Габидә Кытаевага мәчет төзү өчен башка урын эзләүне киңәш итә. 1841-1845 елларда Юнусовлар нәселе сәүдәгәрләр Ибрахим һәм Исхак әтиләре Гобәйдулла васыят итеп калдырган акчага мәчет төзү эшләрен башкарып чыгалар. Мәчет проектының архитекторы дип Ламан яки Песке фамилиялы архитекторлар искә алына. Тик түгел кайсысы икәне билгеле түгел, ә мәчеткә беркетелгән мәгълүмати тактада архитектор дип Александр Песке күрсәтелгән. Мәчет бинасы 2 катлы, узынча, 8 кырлы, гөмбәзле. Манарасы 3 катлы, цилиндр формасында. Манараны Болгар мәчетләренең манараларына охшаталар. Галим Нияз Халитов бу мәчетне якын көнчыгыш мәчетләренә хас кыяфәтле дип санаган һәм Иерусалим шәһәрендә урнашкан Кыя гөмбәзе мәчете белән чагыштырган. 1890-1908 елларда җәмәгать һәм сәясәт эшлеклесе Азат газетасын нәшер итүче Габдулла Апанаев мәчетнең имам-хатибы булып торган. 1929 елның 16 ноябрендә Татарстан Республикасының Үзәк башкарма комитеты кабул иткән карары нигезендә мәчет ябыла, ә 1931 елда аның манарасын сүтәләр. Соңрак мәчет бинасы төрле учреждение яки торак буларак кулланыла башлый. 1990-1992 елларда мәчет мәхәлләгә кайтарыла һәм Нурулла мәчете дип атала. 1995 елга хәтле мәчеттә реставратор Билалов җитәкчелегендә төзәтү эшләре алып барыла. Манараны урынына кайтаралар. Казанның үзәгендә урнашкан бу мәчет гамәлдә, ә бер мәчет тарихы тапшыруының Аллаһ йортына бүгенге сәфәре тәмам. Әссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатух.